Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Пандемия аркасында кертелгән шикләүләр йомшара, укучылар арасында авыручылар арта. Республика мәктәпләре карантинга ябыла башлады. Көн аралаш балык кәтлите. Укучыларның әти-әниләре балаларның менюсын үзгәртүне сорый. Исерек килеш руль артына утыралар, куркынычсызлык коешларын электирмиләр. Тоннель операциясе кысаларында автоинспекторлар тагын нинди кагыйдә бозу очракларын теркәде. Татарстанда яшәүче 23 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда узган тәүлектә коронавирусның яңа очрагы теркәлмәгән. Соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 29 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7205 очрагы теркәлде. Аларның 6065 терелгән, 11 узган тәүлектә. Татарстанда грипп һәм ОРВИ белән авыручыларның артуы сәбәпле 15 мәктәптә 20 сыйныфны карантинга яптылар. Бу хакта Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгының матбугат хезмәте җитәкчесе Алсу Мөхәммәтова хәбәр итте. Шул ук вакытта Алсу Мөхәммәтова Татарстанда карантинга тулысынча ябылган мәктәпләре булмавын искәртте. Кулланучы хукукларын яклау буенча күзәтчелек федераль хезмәте мәгълүматларыннан күренгәнчә, динамика сизелерлек түгел һәм ул сезонлы авырулар кысасыннан чыкмый. Мөхәммәтова шулай ук алга таба вазгыятьнең уңай якка үзгәрешәген һәм мәктәп укучыларының көзге каникуллары гадәти режимда узачагын ышаныч белдерде. Һәр көн диярлек балык котлетлары бирәләр, укучыларның ата-аналары бер төрле мәктәп менюсына зарлана. Берәүләр мәктәп ашамлыкларын хупласа, икенчеләр киресенчә зарлана. Безнең төшерү төркеме шәһәр мәктәпләренең берсендә булып, укучыларның ничек туклануын тикшерде. Тулырак алдагы материалда. Бүген біз икенче гимназия ашханәсендән менюда карабыдай боткасы, итле котлетлар, ипи, чәй һәм алма бар. Нам еще дают пюре с рыбной котлетой, кашу с куриной котлетой, гречку с обычной котлетой, макароны с мясом, гречку с подливом, чай, компоты, блинчики. У нас процент питания составляет 100%. В старших классах, конечно, чуть-чуть меньше, а в начальных классах до 7-8 класса питание составляет 100%. То есть детям нравится. Витаминизированный рацион, есть и фрукты, салаты, второе, компот и чай. То есть все необходимое для развития детей. Август айында мәктәп туклануы предприятиесе укучыларның кайнар иртәнге аш белән тәэмин итүгә тендер отты. Меню һәр 12 көннән соң алышынып тора. Меню составлено и утверждено Министерством образования Республики Татарстан совместно с Управлением Роспотребнадзора по Республике Татарстан, и поэтому на данный момент изменению не подлежит. Мәктәп туклануы предприятиесе шәһәрнең барлык мәктәпләрендә диярлек төшке аш белән тәэмин итә. 1 сентябрьдән барлык белем бирү учреждениелары искәрмәләрсез башлангыч сыйныф укучылары өчен түләүсез кайнар ризык системасы булдыру буенча эшкә киреште. Илья Гатина, Диана Малярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. 1 октябрьдән Казаннан Анталияга яңа чартер рейслар ачылачак. Бу хакта Татарстан башкаласы аэропортының матбугат хезмәте хәбәр итә. Әлеге туристик рейслар 24 октябрьгә кадәр булачак. Башка төбәкләрдән килгән туристлар өчен Самара, Пермь һәм Омскидан берничә рейс планлаштырылган. Исерек килеш руль артына утырган иртә таңнан тоннель операциясе кысаларында автоинспекторлар машина йөртүчеләрне тикшерде. Аларның транспорт чараларының торышын карады. Тәртип бозучылар аз түгел иде, шул исәптән исерек килеш руль артына утыручы да булган. Шаулының барлык җанлы проспектларында машина йөртүчеләр арасында хокук бузуларны кисәтү буенча иртәнге рейд узды. Сарман трактында тәртип бозучыларны озак көтәргә туры килмәде. Все, молодцы. Вот, идет у нас. 0,443 миллиграмм. Это очень много. Машина йөртүчене бүлеккә, машинаны штрафстоянкага, традицион сулыш тикшерүдән тыш полиция хезмәткәрләре автомобиль белән идарә итү хокукыннан мәхрүм ителгән затларны да ачыклады. Автоинспекторлар аерым игътибарны куркынычсызлык кайышларын электирмәүчеләргә дә юнәлдерде. Шулай ук җәмәгать транспортында битлекләр булу, аптечкаларның һәм ут сүндергечләрнең торышын тикшерделәр. Нормага туры килми торган тонировкалар турында да онытмадылар. Водитель проверяется по базе административная практика на наличие на законном срок неоплаченных штрафов. Если такое
выявляется, то на водителя составляется административный протокол по части 1 статьи 20.25, а также водитель доставляется в отдел полиции. Напоминаем, что за данное правонарушение предусмотрена административная ответственность. Это либо штраф в двойном размере, либо арест до 15 суток, либо обязательно работы до 50 часов. Операция барышында барлығы 20-ден артық юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузу очрагы ачыкланды. Алар арасында куркынычсызлык кайышларын электирмәү, иминiyet полисы булмау, тонировка һәм башкалар. Лилия Гатина, Сергей Кищенко, яңалыклар. Шалыда урманны саклык дип аталган акция узды. КамАЗ проспектында бір көн эчендә 1000-дән артык агач утыртылды. Анда башкарма комитеты, КамАЗ, Горзеленхоз шәһәрнең медицина оешмалары хезмәткәрләре катнашты. Бердәм эшне безнең төшерү төркеме күзәтте. КамАЗ проспектында эш иртәнге 7-дән башланды. Рейс хуҗрасына таба бүленгән полоса буенча ылыслы агачларына автогигант вәкилләре утыртты. Алар арасында КамАЗның атказанган хезмәткәре Галина Цапина да бар иде. Надо помогать, надо лучше, чтобы наш город был красивым, хорошим. Ну, природа, она красит и город, и все, и людей, всех. Так что я не отказалась. Бу участокта яшагачларны Чаллы автогиганты ветераннары хөрмәтенә утырттылар. Шулай ук бу көнне КамАЗ проспектын башка агачлар да бизәде. Пирамидаль тирәкләр, карагачлар, нарат, миләшләр. Еловые сажают до конца сентября. С 20 августа до конца сентября. А все остальное можно сажать в любой период. А самое лучше сажать, конечно, зимой, под снег. 100% приживаемость. Автошәһәрдә яшагачлар утырту юл саен үткәрелә торган традиция. Бу эш дәвам итәчәк. Елена Кириллова, Лейсан Габдрашитова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Массажное кресло Ямагучи X создано, чтобы полностью изменить представление о массажных креслах. Первое в мире кресло с двойным массажным механизмом. Система сканирования, графеновая технология прогрева. Ямагучи. Touch of the future. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.